Уфа Казан юлына тузан қолдырмыша. Ике республикада яшәүче укучыларын да сөйіндіріп яшәүче иҗатташларыбыз шикер аз түгел. Бүген студияга кунак итеп чакырылган Башкортстанның халык шагыйре Марсель Сәлимов та шундыйларның берсе. Уфа, Мәскәү, Казан, Чабаксар, Симферополь, Краснодар һәм Лондон нәшриятләрендә дөнья күргән 50-дән артык китап авторының бу юлы башкалабызда нинди йомышы бар? Озак еллар Уфадагы сатирик журналны җитәкләгән каләм иясе бүген дә җәмгыятебездәге җитешсезлекләрне фаш итеп көләме? Әлеге һәм башка сорауларны Марсель агага бүген журналист Миназым Сәфәров бирер. Хәерле көн, Марсель агай. Хәерле көн. Тамашачыларыбызга бу юлы Казанга нинди мәшәкатьләр алып килгәне турында да аңлатып китсәгез иде. Менә мәшәкатьләр түгел инде, мин һәр вакытта да кешегә мәшәкать ясап йөрмәйм. Күңелле мәшәкать. Кешегә ана шул күңелле күрешүләр, сагынып очрашулар, менә шундай якты уйлар белән килгән бер адәми зат булам инде. Һәм елда булмасам да һич югында 2 елга бер тапкыр Казан халыкларына килеп, үземнең иске дусларны, менә синең кебек һәм башка күптән белгән, күптән аралашкан, күптән танышкан, күптән бергә кул тотышып эшләгән иҗади дусларымны күрергә дип килеп чыктым инде менә бүген. Күрүгә ансып бик әйбәт, ләкин сез һәр вакытта гытагыша күчтәнчез дә килмисез. Бу юлда нинди күчтән ашап Менә шулай мин сезне өйрәтеп бетердем инде, сезгә күчтәнәшкә я шул кымыз алып килеп, я шул башкорт балы алып килеп, ләкин олай гына түгел, бу юлы да һәм башка вакытта да минем күчтәнәш ул язучының нәрсә булырга мөмкин инде. Әйткәндәй, бигрәк тә җитди булмаган язучы, ягъни менә минем кебек сатирик, юморист булган кешенең ул әлбәттә кара үзендә белеп торасың. Китаплар әлбәттә һәм дөресен әйткәндә Татарстанда гомумән безнең Казанда байтак кына минем китапларым чыкты һәм гомумән анысы укучыларга, китап укучыларга таныш. Бу юлы Татарстанның баш каласы, Казан каласында менә шундый минем яшел тышлы китап чыкты. Гадәттә ел сайын берәр-икешәр, соңгы вакытта икешәр бик инде уңган вакытта 4 китап чыгарган бар, ләкин мин кайсы бер бигрәк тә уңган татар һәм башка язучылары кебек ел сайын 10-дистәләрчә китаплар чыгару üstünde эшләмәйм. Хәзер инде Марсель елына бер мәртәбә китап чыгарсаң да ул бик зур казаныш. Шулай. Инде быел хәтта беренче булып китте, чөнки быел юбилей елы булып киткән икән миңа күпмедер яшь икән. Мин үзем хәтерләмәйм. Кешеләрнең әйтүенә караганда шулай. Менә бу китап, бу аның исеме Мар Сәлим Чыбыркысы дип атала. Һәм әлбәттә шуны инде иртәгә тәкъдим итү чарасы бу инде үземнең дусларым белән, татар туганнарым белән һәм Татарстандагы дусларым белән, иске дусларым белән мине белгән кешеләр белән очрашып күрешү. Татар китабы йортында булачак бу. Топ шулай коям белде. Син бит укыгансыңдыр анда хәбәр иттеләр инде. Татар китабы йортында, чөнки бу татарча чыккан китап һәм татар китабы йортында бу китапның әйткәндәй миңа аны әле үзем күрә алмадым, ләкин булай иштуым буенча, башка җирдә сөйләүләре буенча бик матур китап йорты булырга тиеш һәм хәтта директоры да бик юньле кешегә ошап тора. Шуңа күрә мин аны иртәгә эштә Марсель агай, менә сатира, юмор гына түгел дип язылган китапка име. Таныштырып китсәгез әзрәк кенә китап. Менә чынлап та дөрес, сатира, юмор яшендә гына түгел, чөнки монда ул сатира, юмор, аны бит төрлечә карар. Сатира булса инде гадәттә әрлиләрдә, кемнәр әрлиләрдә әлеге вакытта. Әлбәттә, ул һәр вакыт инде түреләрне, шундай кешеләрне, алдакчыларны, ялган ниләрне, гомумән Хәнәк журналының, Шаян журналының, Крокодил һәм башка сатир журналларының геройлары, шуларны әрлиләр була. Юмор булса инде кеше гөлдереп шунда авыз җырып шулай итеп йөрү дип әйтерләр, ләкин алай гына түгел дип әйткәнмен. Монда җитди генә шигырьләрдә кирип киткән һәм ул публицистик сатира дип атала.
Һәм шуңа күрә менә бу китаптагы бүлекләре аларның әйтәйек җитди генә ниләр шигырьләр дә бар. Монда сатира пәһлеваны менә Сергей Михалков абзыйның һәм Габдулла Тукайның әле менә мин килгәч тә мин Габдулла Тукайның бик ихтирам иткән һәм аны үземнең укучым дип исәпләгән шагыйрь. Ул бик татар шагыйре генә дип әйтеп булмый. Ул гомумән безнең төрки халыкларның, әлбәттә татар башкорт халкының һәм билдәле якын шагыйре һәм ул сатирик. Ул миңа барыннalik сатирик булар. Аның күк сатирик юк. Һәм Тукайдан соң 100 ел үткәч, менә мин Тукай кирәк дигән шигырь язганмын. Бу шундай шигырь, аны урыс телендә тәрҗемәсен диде безнең Уфада Уфа каласында басмалылар бик уяу мөхәррирләр Казанда да күренмәде. Бу сатирик шигырь. Һәм менә шушыны мин Тукайның һәйкәле алдында хәтта укырга үземнең хыялым бар иде. Һәм бу китапны менә мин сиңа дустым, Рәхмәт, кулыңа тоттырам. Рәхмәт. Соңгысы булмасын, чираттагысы булсын китапларның. Журналистика өлкәсендә дә, әдәбият сәнгатьтә дә, иҗтимагый тормышта да үзегезне ылпат кеше итеп күрсәткән шәхес. Алга таба да шулай булсын. Амин. 15 августта 15 сәгатьтә 15 санлы йортта урамы Островский урамындагы Островский урамында Казанның кадерле телевизор караучы дусларыбыз, иртәгә рәхим итегез, ләкин без сезнең белән бәхилләшмәйбез. Шу дуслар чагына менә мин Назим дустым белән пока дип торабыз инде. Исәнлектә күрешик. Исәнлектә күрешергә язсын.